Landır selam. Selam. 4 bala enisi. Kıska kulmaktan şıgırga singin mine bugünkü günde jayılı mı? Nendedip üzgarışlar duymadın mı üzünde? Obrazlar bitinde ул барыбер теге җырларга карап киенәсең. Шуңа күрә минем бүгенге җырларым менә шу образга туры килә. Һәм ул бик нык кыска түгел. Таишев турында сырау бирмичә булдыралмый бер ничектә. Фәрит безнең элек җырлыйдыр әлеме? Һәм шуннан соң бизнеска күчте. Ә соңгы вакытта яңадан сезнең матур дуэтларыгыз туа башлады. Бер кайчан да китмәде диярлек дип әйтәсем сәхнәдән. Без бик күп ниләр, туйлар, юбилейлар, никахлар алып барабыз, бергә җырлыйбыз, иҗат итәбез. Ничек килеп чыкканын белмим, Фәрит китмәде дә шикелле. Синең балаларың гел Инстаграмда. Кай берәүләр әйтәләр. Нишләп гел балаларын гына куя, менә мин балаларны куймас идем. Синең карашың. Һәрбер кешенең үзенең фикере бар, куймасыннар. Балаларга күз тияр дип куркмыйсыңмы үзең? Юк инде, без бит халык янында яшибез, халык белән бергә яшибез. Өйдә качып ятып булмый. Без бит халык белән аралашабыз. Фигураңны ничек тотасың? Диеталар тотасың? Юк, мин аны уйламыйм. Уйлаган кеше тазарадыр миңа калсын. Минем андый проблемаларым бер кайчан да булмады, шуңа күрә кыяфәтемә бик урыслар әйтмешә, не зациклена. Үзең турыда ниндидер гайбәт, үзеңә ошамаган сүзләр ишеткәннән соң реакцияң, Әйбәт? кайфың төшәме? Юк. Хәзер төшми. 4нче бала була, Юк. тукта дип әйткәннәр юкмы?